بذكر الله ترتاح القلوب. Бисмиллахи рахмани рахим. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хәдисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Иманлы кешенең хәле гаҗәп. Һәм шундый хәл ул факат аның өчен генә. Аның тормышында аны сөендерә торган берәр нәрсә булса, ул Аллаһка хәмед-сәна кыла да һәм шөкер кыла, һәм ул нәрсә аның өчен хәерле булачак. Һәм әгәр дә гомерендә, тормышында анарга зарарлы берәр нәрсә булса, ул Аллаһка хәмед-сәна кыла да һәм сабыр итеп тора. Карагыз әле, җәмәгать, шөкер итә һәм сабыр итә. Нинди мәгънәдә микән? Мәгънәсе шул, җәмәгать, ягъни гөнаһ кылмый. Тырыша Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһ кушканча яшәргә. Зәмзәм я җәннәт.